Сез бу форумнан нәрсәләр көтәсез? Нинди максатлар белән килдегез? Мин монда шундый максат белән килдем. Монда бик күп делегатлар төрле яктан килгәнгә, алар белән күрешергә, аралашырга һәм дә фикер алышырга, ничек безнең мәдәниятне чыннан да алга табан итеп булыр иде. Һәм безнең телебезне алга табан итеп булыр иде, һәм безнең телебезне популяр ясап булыр иде үз яшьләребез арасында. Тагын нәрсәләр көтәсез? Бу форум берәр нәтиҗәләргә китерергә тиешме? Минемчә, бу форумның яхшы ягы шул, күп кешеләрне төрле яктан җыештырып без аралашабыз. Ләкин нәрсә мине билгеле бераз, ничек әйтим, мәшәкатьләндерә яки бераз күңелне баса, бу форумның формасы ничек алып барына, анда чыннан да яңалык диеп әйтеп булмый. Ягъни бераз шундый искечә театр кебек кенә алга табан бара. Бернинди дә, ягъни сайлаулар була бит, сайлау түгел инде. Ул бит кирәк иде чыннан да халыкка сайларга яки делегатларга мөмкинлек бирергә сайларга кандидатлар турында, ягъни алдан ук хәзерләргә, кемнәр бәлки телиләр керергә анда президентиумга, нинди нинди теге нәрсәләре бар, нинди теге осталыклары бар, алар алар анда керер өчен. Һәм дә аннан соң бу делегатлар аларны сайласа, андан ул чын демократия белән үсеп китәр иде. Ләкин хәзергә болай булганга, гафу итәрсез, Закировлар да башка, ләкин мин башка фикердә. Мин бу фикердә түгел.